Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Яңа куәтле техникадан башка бер генә өлкәне дә күз алдына китереп булмый. Бигрәк тә авыл хуҗалыгы тармагын. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта авыл хуҗалыгын заманча техника белән тәэмин итүче Promentel Agro компаниясе хезмәткәрләре. Promentel Agro Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дә яхшы билгеле. Уенчыларыбыз белән якыннан танышыйк әле. Беренче кунагыбыз сервис буенча өлкән менеджер Илнур Гарипов. Икенче катнашучыбыз запас частьләр сату буенча юнәлеш җитәкчесе Резида Баһаутдинова. Һәм өченче уенчыбыз авыл хуҗалыгы техникасы сату буенча директор Роберт Салахетдинов. Мин Роберт, Казан егете. КФУ тамамладым, гаилә кырдым, уллар үстерәм. Хезмәтем горурлыгым. Техника сату буенча директор булып эшлим. Басу кырлар техникага тулып торсын дип телим. Иң яхшы комбайннар бездә. Алам дисәң әзербез. Нинди техника сайласаң, сөйләп, сайлап бирербез. Мин Резида, Казан кызы, 2 матур кызым бар. Рәхәтләнеп эшли торган менә дигән эшем бар. Компания бездә безнең коллектив дус һәм көчле. Мин запчасть сату буенча юнәлеш җитәкчесе. Авыл хуҗалыгы өчен бик кирәкле булабыз. Районнарны запчасть белән тәэмин итеп торабыз. Яңа Чишмәдән Илнур мин, гармон һәм җыр юлдашым. Аграр университетта укыдым, тәмамладым. Эшем авыл хуҗалыгы техникасы ремонтлау. Белгеч булгач, һәр вакытта булырга кирәк уяу. Көн димибез, төн димибез, чыгабыз да китәбез. Техника ремонтлау өчен иң яхшы без беләбез. Мөхтәрәм тамашачылар, безнең уенчылар бүген ныклап әзерләнеп килгән. Әле уеныбыз башланып та китмәде. Алар инде бершәр балга ия булып та куйдылар. Мөхтәрәм уенчылар, шулай да уеныбызны башлап җибәргәнче башваткыч уенының кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә шушы экранга килеп чыга безнең шахматлар. Бу шахматларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Әгәр дә игътибар итеп карасагыз шушы шахматларга, ниндирәк рәсемгә ошатасыз җегетләр, кызлар, карагыз әле. Тракторга ошаган бит инде. Шуңа күрә сез бу башваткычны инде җырлап чишәргә тиеш бүген. Тракторда җөрткән шикелле җырлый чишәбез, ярыймы? Һәм мин әлбәттә шусын әйтеп китәргә кирәк. Бүген башваткычта катнашкан һәрбер уенчыда бик тә матур истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз бит әле. Бу истәлекле бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләгән. Инде уеныбызның иң азагында иң күп бал җыйган уенчыга башваткыч тапшыруның кагыйдәләре буенча супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә супер уенда сез катнашып, супер уенның соравына да дөрес итеп җавап бирә аласыз икән, башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе сезгә супер бүләк автомобильне тапшырачак. Беренче сорау сулдан уңга. Беренче сан 7 хәрефтән торган сүз. Мин сезгә сүзләр укырмын. Менә бу сүзләр яна тагын нинди сүз куеп була, шуны уйлап карыйк әле. Тәгәрмәчле, шалбырлы. Роберт, Трактор. Дөрес җавабы трактор. Шуны да бер уйлап карасак, тракторларның нинди төрләре генә юк. Тәгәрмәчлесе дә, шалбырлысы да. Бер уйласак, менә безнең әби бабаларыбыз элеккеге заманнарда тракторны күреп тә белмәгәннәр. Элек ат җигеп, үгез җигеп сөргәннәр бит инде, шулай битме? Бүгенге көндә тракторлар бик зур, күп ат көче белән эшлиләр һәм Зур үсеш алган. Зур үсеш алган безнең хәзер җирдә эшли торган кешеләр бик ансат эшлиләр, аларга җиңел кабина эшләрендә җылы да бар, салкын да бар, кондиционер шикелле. Кабинасы гына түгел, хәтта кабина эчендә нәрсәләрдер бар. Әйе, кабина эчендә дә бар. Һәм хәтта шуны әйтеп үтәсем килә, кабиналар икенче якка әйләнә дә ала. Башваткычның чираттагы соравына күчик әле. Өстән аска икенче сан 5 хәрефтән торган сүз, шигъри юлларның авторы кирәк булачак. Яу атлары булганнармы, әллә сабан атларымы, алардан соң җир калганмы, жан калганмы актарылып дип кем язды икән, Роберт, Ялгышмасам, Рауль Файзуллин. Юк шул. Разил Валиев. Разил Валиев та түгел шул, ни кызганыч. Рәшит Әхмәтҗанов мәллә? Рәшит Әхмәтҗанов та түгел. Кара, син әнегел бөтенесе туры килә шикеллеме? Тамга дигән шигырьдән Резида Ринат Харис мәллә? Әйе, өчесе
Менә мин карап торам, үшегездә бергә бастыгыз. Ну, җегетләр, джентльмен буларак Риздәгә сүзне тапшырсак ничегрәк булыр? Әйбәт була. Әйе, Риздә җавабы? Без килешәбез. Ринат Харис. Ринат Харис әлбәттә, бер балны тапшырыйм үзегезгә. Безнең оештыручыларның берсе Гайнуллин Ринат Айратович исемле, һәм дә генеральный директор Харис Азатович Хузин. Һәм менә шушы җегетләргә, шушы җитәкчеләргә сез башваткыч тапшыруыннан сәламны юллап каласыздар, шулай бит? Сәлам сезгә, җегетләр. Сәлам. Алга барыйк, өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Менә шундый әйтем бар. Яхшы җиргә төшкән, менә шушы нәрсә югалмый диләр. Роберт, син бастың төймәгә беренчеләрдән, җавабын да синнән сорыйбыз. Һәм җавап? Орлык дип. Орлык дип уйлыйсаң, бик дөрес уйлыйсаң, җавабы дөрес аның. Бер бал үзеңә. Гомумән, чәчү агрегатлары бик күп орлык дөрес иттереп утырта алалар, чәчә алалар. Элекке бит инде ничек чәчкәннәр, кул белән генә җиргә атып, шуннан бүгенге көндә инде барысы да компьютерлашкан, ничә гектар эшләгән, күпме орлык чәчелгән, аны агулап эшкәртеп һәм зур уңышка ирешер өчен шушы менә Шушы техникалардан файдалану бик тә зур уңышларга китергә мөмкин дигән фикер. Шулай бит, име? Берничә төймәгә басасың, кирәк орлыкны саласың, кирәк кадәрен чәчәсең дә, һәм берничә уңыш көтәсең. мизгелдән шәп иттереп уңышны җыеп та аласың. Яхшы. Алга барабыз, өстән аска 4нче сан 5 хәреф. Комбайнны кырның нәрсәсе дип йөртәләр әле тагын бер сүз белән. Кыр бит инде, менә ул диңгез кебек инде инде. Кырның корабле була инде. Әйе, кыр корабле, ну монда кыр корабле диләр, җавабы дөрес инде бер. Безнең инде хәзерге вакытта яңадан-яңа комбайннарыбыз чыгып тора. Механизаторлар өчен бик уңайлы. Утырасың да эшлисең, заманча сенсорный экраннар белән бик уңайлы эшләргә. Менә үзең бала чакта теге әле заманча булмаган техникада эшләгән елларын хәтерисезме? Гомумән сез авыл хуҗалыгын белән таныш булмасагыз, бу өлкәгә килмәгән булырыгыз. Илнур, шулай бит, үзең менә бәлки комбайн ярдәмчесе, комбайн йөртүчесенең ярдәмчесе булып эшләгәнеңдер. Бу өлкә белән танышмысыз? Әйтәсем килгән иде. Әйдәгез. Мин үзем Казан баласы булсам дагы, җәй көне әби бабай янына авылга кайтадыр идем һәм шушы уңышны җыер вакыт җиткәч, мине абыем аладыр иде комбайнда эшләргә. Һәм шул вакытта мин өйрәнеп калдым аннан. Күрдем ничек комбайннар эшли, анда тузан, эссе. Һәм бүгенге көндә инде безнең гомумән комбайннар барсы да кондиционерлар белән урнаштырылган һәм бөтен механизаторлар рәхәтләнеп эшлиләр. Шулай да әйт әле, менә үзең кайсы якларга кайтадыр инде? Кайсы якларда шундый иссе буладыр исең ул? Балык Бистәсе районы Балыклы Шүкәй авылына һәм шул Балыклы Шүкәй авылына бик зур сәлам әйтәсем килә. Анда мине беләләр дип ышанып калам. Белмичә инде. Минем өчен дә яңалык әле бу. Менә бит. Менә ничә ел бергә эшлибез, мин белмәдем. Минем әни дә Балыклы Шүкәй авылыннан. Кит аннан. Мин дә сәлам әйтә алайсың. Алайса, Илнур, синең андый-мондый кагылышың юкмы бу төбәккә? Минем Балыклы Шүкәй авылыннан түгел, минем Олы Елга авылыннан хатынымның әнисе яшәп ята. Менә җегетләр, кызлар, Балык Бистәсе якларын бер искә алып киттек, шулай бит, бигрәк тә Балыклы Шүкәй авылы. Менә безнең башваткыч уенының режиссеры Зөлфир апаның да әтисе шул яклардан. Шуңа күрә Балыклы Шүкәй якларына бөтен башваткыч тапшыру белән сәлам җибәреп калабыз. Кичкенә вакытта минем бабай бригадир булып эшли иде. Алар чит яктан чакыртып комбайннар килеп эшләттерәләр иде. Бу инде Сөлшәбаш авылы, Яңа Чишмә районы. Шунда мин инде аның белән эшкә чыгып, сорамыйча комбайнерга кирип утырган идем дә, без чыгып киттек кырга. Кичкә хәтле шуның белән йөреп кайттым мин. Мине бабай инде эзләгән, кайткач инде эләкте. Шулай итеп, мин дә инде бабай белән әбигә, Камил бабай белән Хәлилә әбигә сәламнәрен җиткердем. Рәхмәтле беренчедән. Рәхмәтле беренчедән йөрткән өчен, үзе белән аңлаткан өчен, күрсәткән өчен. Һәм шулай ук сәламнәрне җиткереп калабыз сезгә дә. Алга барабыз, сулдан уңга 6нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Табышмак әйтәм, аның җавабын табарга кирәк булыр. Ура, суга, җилгәрә, үзе тияп җибәрә, Резида, нәрсә ул? Комбайн? Комбайн әлбәттә, бер бал сезгә.
элегрәк җегетләр хәтерлисезме теге олы абыйлар әйтәләр бит инде, комбайн дип әйтәләр. Комбайн дип җибәрәсәң, маңгаеңа шалт чигертәләр дә, авыртамы маңгаең дип җибәрә торганнар. Шулай бит инде. Шундый хәлләрне хәтерлисездер. Шулай да егетләргә гомумән техника җене кагыла инде. Гомумән үзегез менә бу өлкәгә ничегрәк килеп эләктегез, ничегрәк кирип киттегез дип әйтәргә кирәк. Риздә, сез бит инде бер дә техника җене кагылган кешегә охшамаган. Мин үзем дә уйламаганым. Мин үзем педагогия киллиятын тәмамладым. Аннан соң педагог-психолог һөнәрен үзләштердем. Тик үз һөнәрем буенча эшләргә туры килмәде. Промынтылагрга килдем. Башта офис менеджер булып эшләгән идем. Шуннан әкрен-әкрен менә запчастлар бүлегенә чакырдылар да, эшләп киттем шулай. Ярар, шулай да ничектер бер төрле кызыксыну бармы? Үзегезгә кызыкмы бу өлкә? Миңа бик ошый. Үзем дә көтмәгәнем, но миңа бик ошый. Ярый, яхшы җегетләр, сезнең ничегрәк булды, Роберт? Минем ничек булды? Мин инде 10 елдан артык сату өлкәсендә эшлим һәм менә 1 елдан артык чакырдылар мине шушы компанияга Промынтылагры. Миңа бик ошады, сөйләшеп, күрсәттеләр, ничек эшләргә, нәрсә икәнен, һәм шуннан кабынып китеп эшли башладым. Бүгенге көндә миңа бик ошый, чөнки бөтен Татарстан Республикасын айкап йөрисең, шул төрле төбәкләргә дә йөрибез без укырга, һәм менә Ренат Айратович белән безнең Харис исемле җитәкчеләребез жау вакыты булганда, корпоратив дип әйтгәндә урысча, төрле илләргә дә генә очабыз без жау итәргә. Корпоратив безнең шунда үзә. Һәм менә әйтеп үтәсем килә, төрле авылларга йөргәндә, хуҗалыкларга, юлда барганда, анда төрле юлда пошилар да чыга, бүреләр дә, аюлар да, куяннар да, менә шул табигатькә җаным якын булганга миңа бик ошый. Шуңа күрә бу авыл хуҗалыгы тармагына син якын килдең дә дип әйтәсең. Шуңа якын килдем әйе. Ярар, яхшы. Илнур, Мин инде кечкенәдән инженер булырга хыялланган кеше, шуңа мәктәпне бетергәч, мин инде аграр университетка укырга керергә булдым. Анда укып чыктым. Аллага шөкер, мин инде сервис бүлегендә эшлим. Башладым инде обычный гади сервисный инженер булып, инде әкрен генә үсеп, старший сервисный инженер булдым инде. Шул Роберт әйтмешли, табигатькә тартылыш бик көчле, анда бөтенләй бер онтыла, шәһәрнең ыгы-зыгысы онтыла, төрле авылларга йөрибез инде, төрле төбәкләргә йөрибез. Механизаторлар белән очрашабыз, сөйләшәбез. алга таба да шулай матур гына хезмәт куярга насыйп булсын, алга таба да югары үрмәләргә насыйп булсын. Карьера буенча шулай бит, име? Эшегез дә уңышлар гына теләп калыйм әле. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, игътибар итегез, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Менә шушы авыр сорауга без сезнең белән килеп җиттек. Авыр сорау дигәч, бу сорауның җавабын тапкан уенчыда бер генә бал түгел, хәтта 2 бал иясе булачак дигән сүз. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, ярыймы? Гамил Афзал шигырендә бер сүз җитми торган булыр. Бу 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Нәрсә асып әкрен генә барган хәлдә арыш чәчә ак чырайлы арык бәндә. Илнур, Тубал түгел микән? Тубал түгел микән дип син миннән сорама инде, Илнур. Бу тубал бу дип әйт. Һәм мин шуның өчен үзеңә 2 бал тапшырам да, дөрес. Бу әсбапларны музейда гына күрергә була инде җегетләр, име? Әфәрин дип әйтәсе килә Илнурга шундый сүз, шундый авыр сүзне. Мин үзем өйдә дә тырышам татарча сөйләшергә. Аллага шөкер, хәләл җифетем дигән минем татар алсу исемле. Һәм балаларыбыз белән минем 2 малай татарча сөйләшәбез. Һәм көннән-көн барыбер ниндидер сүзләр очрый. Татарча тәрҗемәсен белми торып. Таныш булмаган сүзләр бик Таныш булмаган сүзләрне әйе. Илнур бит ул клиентлар янында күп йөри. Авыл хуҗалыгында, авыл кешеләре белән аралаша. Бәлки шуннан белеп калган. Шуңа күрә әфәрин дип әйтәсе килә Илнурга. Без инде рәхәтләнеп татарча сөйләшәбез, үзебезгә дә рәхәт. Любой агрофирмага, колхозларга баргач та безгә менә татар кешесен күрүгә безнең күңелләр бушанып китә дә, аңлатырга да җиңелрәк. Кайсы вакыт шулай була, минем янга да килгәч инде, теге татарча яхшы сөйләшкәч, син кайсы яктан соң дип сорыйлар. Казаннан дип әйтәм. Әйе, кайсы авылдан соң дип сорыйлар, кайсы вакыт. Казаннан дип әйтәм. Юк инде, Казанда тугансың гынадыр, кая үстең дип сорыйлар.
Шулай бит, Илнур? нәк тә шулай. Илнур да Минем дә ышанмады шулай. башта. Менә монда сөйләшкәннән дә күренеп тора, чыннан да гаиләгездә дә шулай татарча сөйләшмәсәгез, булай иркен аралашмас Беренчедән, идегез. татар гимназиясын бетердем. Беренче татар гимназиясын татарча укыдым, шуңа күрә. Аннан соң гаиләдә татарча сөйләшәбез. Ике кызымны да татарчага өйрәттем, ансы да татар гимназиясында укый. Кызым дигәннән музыкаль чыгыш ясарга мөмкинме? Әлбәттә. Татарча җыр җырлап китәрие. Аха, әйдә игълан итик әле, кем аның исеме һәм нинди җыр? Багаудинова Раяна Болгар сахабәләре дигән җыр җырлап китә. Раянаны мәйданчыгыбызга чакырып алабыз. Музыкаль бүләк өчен Резидәгә бер балны тапшырабыз. Шушындый матур җыр дулкынларында без тапшыруны алга таба дәвам итәбез һәм сулдан уңга 7нче сан 3 хәрефтән торган сүз булыр. 5нче ай. Резидә? Май. Май ай әлбәттә. Май айында бөтен орлыклар чәчелә, бөтен эшләр бара. Шуңа күрә безнең авыл хуҗалыгы кешеләренә бик зур сәлам әйтәсе килә. Шуңа күрә май айында бөтен эш башланып китә. Шулай бит. Кайный башлый. Кайный башлый бөтен дөньясы. Инде вакыты инде ул. Май Авыл айы. хуҗалыгы эшендә, безнең эшендә, чөнки техника чыккач, кырга чыккач. Май айында дип әйтәсем килә, бик күп кеше мөрәҗәгать итә башлый. Трактор кирәк, комбайн кирәк, чәчкеч кирәк, төрле техника кирәк дип. Кирәк. Без ярар. Аннары запчастлар кирәк булганда резидәшкә кушыла. Шуннан соң шул килгән запчастларны тракторларга куйыр өчен Илнур эшләп. Һәм инде алабыз да китәбез. Минуты секунды белән алып барабыз да куябыз. Шуңа күрә. Секунды белән алып кайтырга кирәк әле аны. Әйе, Запчастьны алып кайтып бирергә кирәк. Май айы сезнең өчен иң шәп айларның берсе булып чыга бит әле. Иң кызу эш айлары булып чыга. Мөхтәрәм тамашачылар, шуны әйтәсе килә. Комбайн, трактор, сукка, чәчкеч, үз бушаткыч машина, запас частьләр, ягулык майлау материаллары кирәк булса, Promentel Agro компаниясына мөрәҗәгать итегез. Promentel Agro класс компаниясының Татарстандагы бердән-бер рәсми диләре. Үстән аска 8нче сан 6 хәрефтән торган сүз булыр. Башваткыч тапшыруның иң зур бүләге нәрсә икән ул имә? Так, Илнур. Әлбәттә инде машина. Әлбәттә машина. Дөрес, бер бал. Без эшкә килгәч, безгә машина да бирәләр бит. Без үз машиналарыбыз белән түгел, чөнки без көненә 500 километр чакрым йөри алабыз. Безнең сервисный инженерларның да һаман машиналарын яңартып торалар. Гомумән компаниядә безнең 50дән артык сервисный инженерлар машинасы бар. Без директорлар үзебезнең тоже иномаркалар дигәндә инде Үзегезгә шәхси машина тапшыралар. машина бирәләр, алар иномаркалар дип. Менә машинага килгәндә кайчанрак йөртергә өйрәндегез соң бу машинаны? 2нче класстан ук әтинең итәгендә утырып йөргән. Мәктәптән бирле, мәктәптән бирле машинага тартылышым бик зур. Менә 18 тулсын дип права алыр идем, йөрер идем дип, менә ашкына идем. Хәзер Мәтәм әзрәк машина торсына ял итим әле, йөрисем килми дип менә. Потому что һәр көнне менә Роберт әйтмешли 500-1000 катлыкта йөргә туры килә. Шактый йөриләр. Безнең эшебез шундый мобильный. Татарстанның төрле төбәкләрендә булырга может ватылу. Шуңа күрә без инде тегендә монда илгәргә тырышабыз. Илнур шикелле 2нче класста әле җәяү генә җыр идем, чөнки Казанда укыдым. Менә җәй көне ала кайткач, анда инде ничәләрдә икән? Шул
15 яш булгандыр инде. Күп вакыт без Матайда йөрдек. Матай ул безнең өчен байлык иде инде. Җегетләргә. Кәҗә матайы. Литр ярым бензин булса, безгә шул җиткән инде. Братнага җитә йөргән. Минем Братнага җитәдер иде. Ярар, егетләр, Резидә, сез автомобиль Мин алай йөртүчесеме? Икенче класстан ук йөртмәдем инде. Укырга, машина йөртергә укырга 28 яшьтә генә тәвәккәл иттем. Менә 28 яшьтән ничә ел инде? 7 ел булып чыга. Сыр булып калсын. Ансы сыр булып калсын. Ансы турында сөйләшәбез. Аннан инде шундый сораулар туа, башваткыч тапшыруыннан машинаны ничегрәк утып алырга соң диләр инде, әйме? Монда шуны әйтәсе килә. Менә Нәхи Исәнбәтнең 3 томлык мәкаләләр китабы бар. Мин шулай дип әйтәм инде. Менә ел саен бершәр томан гына укып барсагыз да, 3 елдан башваткыч уенына килеп катнашасыз икән, автомобильне утып кайтып китәсез, бер сүзсез. Менә җегетләр шундыйрак фикер белән тора, нишә бетәрләр тагын. Барабыз алга, өстән аска 10-нчы сан 2 хәреф. Ишкәкче карт дип исемләнгән татар халык җырыннан бер куплет. Анда бер сүз төшеп калган. Агым су төбендә ни ялтырый? Агыйделкәйләрнең ак ташы. Кайда гына бармый, ниләр күрми, ир егеткәй белән нәрсә башы? Роберт, Бәлки ай. бәлки ир егетнең башы бар инде. Суга карый анда ай. Син бигрәк фантазияларга биреләсең, Роберт. Монда инде реалирәк карарга кирәк. Табигать ярата, аңлашыла. Мин бүлдерәм. Җавап бирсәм буламы? Әйдә, төймәгә баста җавап биреп карана. Ил башы. Ил башы. Сезнең профессия белән бәйле инде бу. Техниканың егәрлеге. Резидә, Лошадиный сила дип урысча әйтәләр. урысча татарчасы ат кеше дип әйтәләр. Менә монда җавабы ат дөрес. Резидә, бер балл үзегезгә. Роберт Бүгенге техниканың ат кеше күпмегә тиң һәм элеккеге техникалар белән чагыштырганда ул якын куя торган түгелдер инде, әлбәттә, шулай бит, име? Гомумән тракторны алсак, тракторларның ат кеше 50 ат кешеннән алып 500-дән артыграк ат кеше тракторлары бар. Һәм хуҗалыклар аларны бик яхшы кулланалар. Теге төрле юнәлештә, төрле хезмәткә, төрле егәрлектәге. Мин агрегаттан тора инде. Агрегатка карап, авыл хуҗалыгында чәчкешме, нименде, теге сабанмы инде. Һәрбер агрегатка үз ат кеше кирәк. Шуңа күрә Һәрбер корпусына санала ул. Ну, шулай да әйтим инде, теге ат кешен күбрәк булса, төрле эшкә тотынып була инде, шулай бит. Әлбәттә, дөрес әйтәсез. Шуннан да көчегез күп булсын, техникаларның ат кешеләре артып торсын, эшләр һаман да алга барсын. Амин. Алга барабыз. Сулдан уңга 11-нче сан 4 хәреф. Иң гади җир сөрү коралы. Иң гади җир сөрү коралы, Роберт. Сука. Сука, әлбәттә. Моны барыбыз да беләбез, бер балл үзегезгә. Суканы әле безнең авылларда, теге хуҗалык бакчаларын сөргәндә бик актив кулланалар. Кемнәрнең атлары бар, атка җигеп кулланалар, шулай бит. Кемнәрнең атлары юк инде, ат булып үзләре җигелеп бу суканы тарталар. Шуннан чыгып соратуга җегетләр, үзегез гомумән менә бу теге ат кебек җигелгәч ничектер теге спорт төренә кертергә мөмкин бит, ниме? Көн буена бакча сукалап кереп карасың, анда ничә километр йөреп кайткандай буласың. Үзегез спортны яратасызмы? Спорт белән шөгыльләнергә вакыт әз кала. Чөнки без юлда булганга ял көннәре гаилә белән үткәрергә тырышасың. Ләкин әйтеп үтәсем килә, мин ничәнче сыйныфка кадәр, бер 7-8 сыйныфка кадәр мин көрәш белән шөгыльләндем. Татар көрәше. Татар көрәше белән һәм Казан буенча 2нче урын алганым бар. Менә бит. Ял көннәре җиткәч, гаиләне алып, машинаны өйдә калдырып, күбрәк җәяү йөрисе килә. Хәзер телефоннарда шундый кушымталар бар. Карыйсың, ничә километр үткәнсең, ничә адым ясагансың, атна саен шуны карап торам. Шимбә, якшәмбе көннәрен карыйсың, 10-15 чакрым йөрисең. Юл үтелә. Юл үтелә, әйе. Атна ортасында карыйсың 2-3 километр гына. 2-3. Ярар. Робертныкы шулай да, безнең эш үзе бер спорт. Так. Без инде анда кысабыз, ачкычлар белән эшләргә туры килә. Безнең инде кулларда Кул белән кысу эшләре алып барасыз. Шуңа күрә
яллар була калса, безнең җәя биресе килми, өйдә ятасы гына килә башлый. Кырын ятып телевизор карау дигән спорт төре белән кызыксынам дисең инде алайса. Ярар, яхшы. Без үз йортыбыз белән торгач, безнең киресенчә була инде. Кыш көне кар көрәү дисеңме? Җәй башланса, бакча эшләре тотына инде. Ансың да авылга кайткач, әтиәниләргә булышу төренә керә инде минем очракта. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр, хәрәкәтләнеп торыгыз. Сулданымга 9-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк булачак. Тәгәрмәш. Илнур, 1 Көпчәк. Көпчәк була ул әлбәттә. Җавабы дөрес. Менә шушын тәгәрмәш әйләнеп торган кызулыкта, тизлектә дип әйтик инде без башваткыч уенының беренче өлешен чишеп бетердек, җегетләр, кызлар. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап, кайсы уенчының күп бал җыганын игълан итеп алыйк әле. 4 бал иясе Роберт Сәләхетдинов. Һәм әлегә тигезләшеп 6 бал ияләре булдылар Илнур Гарипов һәм Резида Баһаветдинова. Чираттагы сорау. Өстән аска 6-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз төп силос культурасы. Роберт, Көрдәшләремне куып тотарга тырышыйм. тиз бул. Кукуруз. Кукуруз бу. Менә бу очракта җавабы дөрес. Бу очракта балны сиңа тапшырабыз да. Кукуруз сүзе чыккач, безнең шушында күрсәтелгән Ягуар дигән комбайн, ул гомумән кукурузны эшкәртеп хайваннарга тәмле ризык итеп ясап бирә. Бу инде шушы басуда кырда чакта угыймы? Кукурузны җыйып алып, шунда ук эшкәртеп, арбага озата да, моны инде мал товарларга алып кайтып, алларны саласы гына. Нигә малларга шәйнәп кенә ятасы гына була инде. Хәтта шәйнәп тә торасы. Да, шәйнәп тә торасы юк дөресен әйткәндә. Бик файдалы сөт. Һәм безгә шуннан тәмле сөт бирә. Сөт ризыклары безгә менә шушының аркылы килә дип әйтәсегез килә. Яра, чыннан да техникалар чыннан да алга таба зур үсеш алсыннар, мал товарлар кулланып торсын, безгә тәмле ризыклар биреп торсыннар. Гомумән барыбызның да эшчәнлеге зур үсештә булсын. Амин шай булсын. Өстән аска 12-нчы сан 2 хәрефтән торган сүз булыр. Бик начар эшкәртелгән яки бөтенләй эшкәртелми калдырган җир Илнур. Бу инде җиңел дип уйлыйм мин моны. Җир. Җир дип атала, бик җиңел генә яңгыраттың җавабында. Җавабы дөрес аның Илнур. Җир ши калмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк соң ул? Җир калмасын өчен аны сукаларга кирәк, эшкәртергә кирәк, аннан соң инде шәшергә кирәк була. Рафил, җир дигән бит ул бала шикелле. Аңа бик тәрбия кирәк, аны карарга кирәк, аны ашатырга кирәк. Үз вакытында. Үз вакытында ашатырга кирәк. Дым җырак китмәсен өчен аны эшкәртеп, дымны капларга кирәк. Шуннан гына без әйбәт уңыш алабыз. Әле менә тыңлап торам, үзегезне теге сез инде инженерлар, техник өлкәсендә күбрәк белгеч булсагыз да, агрономнар шикелле шул чаклы белеп сөйләшәсез. Бездә агроном дигән специалист та бар. Шулай өйрәтә безне. Яры, яхшы, белеп тору бер чакта да зыянга илтмәс. Шуңа күрә чираттагы сорауга күчик әле тиз генә. Сулданымга 12-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз орлык чәчү һәм туфрак ашлау өчен авыл хуҗалыгы машинасы дип әйтеп тә бетермәдем. Төймәгә басты Илнур Дус һәм җавабын да тиз генә яңгыратып үтәр ул аның. Без инде алар белән бик күп эшлибез. Так. Җыябыз. Шул инде русча сборка дип атала. Ул инде заводтан килә безгә, без инде аны бушатып, җыеп, запускать итеп, механизаторга аңлатып, бу инде шәшкеш. Шәшкеш дип атала ул. Җавап дөрес, 1 балл үзеңә тапшырырга Илнур. Илнур, менә бик кызып киттек әле без синең белән. Берничә сорауга рәттән җавапны яңгыратып алдың. Суынып киткәнче мин әйтәм, әллә шушы гармунда да бер уйнап яңгыратып бирәсеңме берәр матур җырыңны? Җырымның мәгънәсе дә безнең эшкә туры килә торган. Көн димибез, төн димибез, яңгыр димибез. Алдыбызга куйган вазифаларны без инде үтибез җиңеллек белән.
şarıda aşığım yanına kıyalımda şolay aşığım kirteler yok mina barala min sina isseler de jiller karşıga kirteler yok mina barala min sina isseler de jiller karşıga Yansın yaş köngül yıkılar vakit tügül yaş mertebet düşün bu yazıda kirteler yok mina barala min sina isseler de jiller karşıga kirteler yok mina barala min sina hisseler de jiller karşıma Ahmet ulan şarıda aşığım yanına kıyalım da şolay aşığım kirteler yok mina barala min sina isseler de jiller karşıga kirteler yok mina barala min sina isseler de jiller karşıga hisseler de jiller karşıga Әлбәттә, инде менә шушы матур җыр өчен Илнур Гариповка бер балны тапшырмый һич тә мөмкин түгел. Илнур дус бер бал үзеңә. Эй, җырлап кына торасы килә, ләкин ни хикмәт, алга таба барырга кирәк. Чираттагы сорауны яңгыратам. Өстән аска 15нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Шундый әйтем бар иптәшләр. Шананы җәен, нәрсәне кышын әзерләргә кирәк диләр, Роберт? Арба. Арбаны диләр, әлбәттә. Җавабы дөрес, бер бал сезгә. Шуннан да җегетләр, кызлар, шулай техниканы һәм арбаны вакытында алдан әзерләп куйсаң, май аенда эшең гөрләп барачак инде. Рафил, гомумән, көз көне техникаларны жуып, чистартып алып куйгач, инде дефектовкалар ясау башлады. Илнур көздән үк сервис эшкә тотына. Бу инде көздән үк тәртипкә салу була, шулай бит, Алар техниканы. инде Безне чакыралар, без барабыз да дефектовать итәбез, ватылган җирләрен төзәтер өчен запчастьләр заказывать итәбез дә, дефектовка тутырып, резидәгә җибәрәбез инде. Ул инде аннары Без аларны санап, клиентларга алдан билгеләп куябыз инде. Һәм әгәр дә клиентлар кыш көне шул дефектовка буенча алдан әзерләп куйсалар запчастьләрне, аларның үзләренә дә экономик яктан да файдалырак була. Чөнки кышкы бәяләр алар җәйге сезон бәяләренә караганда 20-30%-ка түбәнрәк була. Шуңа күрә алдан әзерләп куйсалар үзләренә яхшы. Үзләренә дә җиңел була, шулай бит. Арбаңны алдан әзерләп куйсаң, атыңны җигәсең дә, чыгасың да китәсең. Менә әйткән идек, май аенда бөтен эшләр кайный дип. Ләкин май эшендә генә түгел, ел әйләнә барсы дагын әзмәс шул Тигез барсыны. әйе. Шуны әйтергә кирәк, чыннан да җегетләр, кызлар, авыл хуҗалыгында эшнең бер чакта да беткәне юк. Һәр вакытта нәрсәдер җайлап, нәрсәнедер көйләп, шунасын да, арбасын да үз вакытында әзерләп торырга кирәк. Чираттагы сорау сулдан 15нче сан 4 хәреф. Тагын бер мәкаль яңгыратам, төшеп калган сүзен табарга кирәк булыр. Игенче орлык шәшәр. Җир йөртеп, нәрсә юлын ачар ди? азык. Илнур, тимәгә басың син, җавабы азык. Дөрес, әлбәттә. Hatta jırda бар бит. Игеншеннең уңганлыгы, ингеншеннең хезмәт яме, игеншеннең тырышлыгы кырларыннан күренә. Диләр шулай бит, җегетләр, кызлар. Шуннан да игенчеләребез безнең инде ул безне ашатучы да, безне эшертүче дә, безне азык-төлек белән тәэмин итүче дә игенчеләр. Шуңа күрә
бар игенчеләргә дә, барлык игенчеләргә дә һәм шулай ук сезгә дә бар тик эшегездә уңышлар гына телибез. Азык дигән сүзне таптык һәм азык-төлек министрлыгына дагы бик зур беренче чиратта сәлам әйтәсе килә, икенче чиратта бик зур рәхмәтебезне белдерәсем килә һәм авыл хуҗалыкларыннан бик зур алар исеменнән рәхмәт әйтәсем килә, чөнки азык-төлек министрлыгы аларга төрле субсидиялар ясыйлар, булышалар, бик көченнән килгән ярдәм итәләр бик зур иттереп һәм алар исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә азык-төлек министрлыгына. Сәламнар һәм рәхмәтләребезне җиткереп калдык, кабул иткәннәрдер дип ышанабыз. Чираттагы сорау Сулданунга 17-нче сан 4 хәреф. Ажаган дип ишеткәнегез бармы, җегетләр, кызлар? Ажаган. Менә ажаганны тагын башка төрле нәрсә камчылый диләр әле? Арыш. Ризидә арыш диләр әлбәттә. Арыш камчылый диләр, дөрес. Гомумән үзегезнең бу мизгелне күргәнегез бармы? Бар, әлбәттә бар. Ишки якта. Шулай бит, яшен яшнәп җибәргән сыман. Үзе матур, тавышы юк. Ишенә дә матур мизгелләр. Менә Роберт, күрсәң мондыйларны син күрәсең инде теге. Суга карап, ай башларын күреп, ажаганнарны карап йөрүчесе син. Табигатькә якын булгач. Табигатькә якын булгач. Ярар. Әле шушы арыш сүзе чыккач, безнең бит үзебезнең кырыбыз дагы бар. Шуны әйтеп үтәсем Бу кыр берәр тәҗрибә участогыдыр инде. Ул тәҗрибә участогы безнең бар, үзебезнең агроном-технолог Айрат Амиров, аңа да бик зур сәлам үтәсем килә. Ул безнең кырда шәшә, орлыклар, көз көне аннары аларны алып, санап, үлчәп, барсында карап, әзерләп, авыл хуҗалыгына бирә, тәкъдим итә инде. Тәкъдим итә. Монда теге арышы да, будайы да, солысы да, кукурузда бар анда. Төрле сорт. төрле сорты булгач, аңа бит инде номерлар сугасымыз, беренчек атап йөртәсезме теге, беренче санны будай, өченче санны кукуруз, бишенче санны арыш дип йөртеләме соң? Аны ничек аерып бетергә соң, исемнәре бармы аның? Аларның исемнәре бар менә. Иделле, Йолдыз исеме, Бәрәкәт, Хаят исеме. Татарча исемнәр менә шул. Әйе. Иделле, матур исемнәр. Йолдыз, Хаят дигәне генә ни тырышлай бит, Эй, менә агрономыгыз Айрат дуска бер сәламнәрне җибәрергә әле башваткыч тапшыруыннан шундый матур да, мәгънәле дә исемнәр сайлаган өчен. Ярый, җегетләр, кызлар, алга таба барыйк. Өстән аска 16-нчы сан 4 хәреф. Әйләнү хәрәкәтен бер шкифтан икенче шкифка тапшыру өчен эшләнгән тасма дип әйтеп тә өлгермәдем, резидент төймәгә басты. Бу инде көндәлек безнең эшебез, шуңа күрә моны беләбез. Каеш сүзе, дөрес җавабы. Безнең складыбызда төрледән-төрле запчастлар бар. Шуңа күрә клиентлар анда көндезме, иртәме, кичме, кайсы вакытта шалтыратсалар да, безнең складтан Һәр вакыт алып китәләр. Мөмкинлеге бар. Бу инде заказ гына бирү түгел, шулай бит монда киләләр дә зур. Склад зур, шуннан карап, сайлап, Җәйгә әзерләп куябыз. әзерләп кую мөмкинлеге бар. Менә бит. Нинди матур татар сүзе. Каеш, складта бар уже. Чираттагы сорау өстән аска 13-нче сан 5 хәреф. Бер табышмак әйтәм. Эшне генә ярата ул. Булганы юк уенда. Аннан башка үткәрәләр. Үзе килми туена. Роберт. Сабан. Сабан турында сүз бара. Җавап дөрес инде, әлбәттә. Сабан туе дип без инде атап йөртәбез. Анда инде матур итеп бәйрәм итәбез. Берәү дә бит мәйдан уртасына сабанны алып килеп куймый, шулай бит. Ниндирәк бәйрәмнәр уза? Безнең компания бик тату, бик дус, бөтен безнең оештыручыларыбыз, генераль директорларыбыз, бөтенебез дус иттереп чыгабыз, субботникка, бөтен әйләнә-тирә урыннарны чистартабыз. Монсы эшкә керә инде моның. Яхшы әз генә. Без ялкында җыела Үзенчәлекле алабыз. сабан Һәм туенда. аннары менә әйтеп киттем инде, корпоративлар төрле илләрдә үтә. Без барганда ярты самолетны үзебез алабыз. Һәм анда татарча сөйләшәбез, барсы да шаккаталар. Ничек булар татарча матур иттереп туган телендә сөйләшәләр дип. Эштә булганда дагы бер-беребезгә татарча мөрәҗәгать итәбез. Менә миңа шунысы да шый. Әйбәт бит. Карале, әйдә бәйрәмгә тукталгач, Роберт, синнән бер музыкаль номерны тыңлабыз инде. Әйдәгез, мин ғырур халкым турында, туган тел турында иң яраткан җырларымның берсе иде ул. Салават абый Закиш
репертуарынан «Мин яратам сине Татарстан» җырын җырлыйсым килә. Һәм миңа ярдәм итәчәк минем дустым Бадретдинов Динар исемле җегет. Без аның белән кичкәдән үк шушы әле әйтеп үткән Балыклы Шүкәй авылы, Балык бистәсе районыннан без шунда бергә балачактан ук бергә үстек. Һәм ул миңа булышачак. О, җегетләр, әйдәгез әле чакырып алыйк сезне мәйданчыгыбызга. Мин яратам сине Татарстан, алтаннарың өчен яратам. Күкрәп яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Күкрәп яшен яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан, горур халкың өчен яратам. Җан өрткән әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Җан өрткән әнкәм телең өчен, татар телең өчен яратам. Мин яратам сине Татарстан, тугайларың өчен яратам. Тукайларың, сәйдәшләрең өчен, җәлилләрең өчен яратам. Тукайларың, сәйдәшләрең өчен, җәлилләрең өчен яратам. Татарстан сине яратам. Афәрин, шушы матур җыр өчен әлбәттә Роберт дуска бер балны тапшырабыз. Барабыз алга таба. Сулданыңга 13-нче сан 5 хәреф. Башаклы игеннең сабагы. Башаклы игеннең сабагы. Салам. Салам бу. Менә бу чиракта инде җавапны кабул итәбез һәм дөрес җавап. Эй, балачаклар, искә төшә инде салам дигәч, имәс, салам искертләре өеп куйган чаклар ул теге көзге якта бит инде. Басуда өелеп кала салам искертләре, малай-шалайлар белән. Шунда кызык табып, шуның эшләрендә шалашлар ясап, өстәренә менеп, үзенә күрә тау шуган иттереп, хәтердәме балачакларыгыз җигәр? Саламда шалар шашырга туры килмәде, конечно, но бабай белән салам җыярга барырга туры килде. Салам дигәннән, Рафил, әйтеп үтәсем килә, ул бит инде чиста шундый салам, анда без аунап үскән, җыгылып, рәхәтләнеп, җоклап үскән кичкенә чакта. Ул әйләнә тирә мөхиткә бернинди дә зыян китерми. Әйтеп үтәсем килә, безнең тракторлар, комбайннар дагы бүгенге көндә аларның чыгышлары бик чиста, бик зыян китерми торган әйләнә тирә мөхиткә. Чыннан да табигатьне саклау инде ул безнең изге бурычыбыз. Техникаларында шушындый форматка көйләү бу әлбәттә зур нәтиҗә дигән сүз. Устанаска 14-нче сан 5 хәреф. Техниканың йөрәге. Роберт. Беләбез инде, техниканың йөрәге Ул мотор. Мотор була ул әлбәттә. Җавап дөрес. Безнең инде сервисыбызда төрле мотор, ягъни инде двигатель ремонтлау эшләре алып барыла. Нинди генә авырлыкта булмасын, без инде аны төзәтәбез, запчастьлар заказывать итәбез, шулай итеп җыеп мотор Төрле күләмдәге, төрле егәрлектәге, төрле маркадагы булган моторларны сез инде ремонт. Без инде ремонтлыйбыз да, һәм дә инде клиентка алып барып куябыз, тикшерәбез, аңлатабыз. Менә шушы җегетләрнең кулларына двигатель килеп эләккәннән соң сәгать кебек тик-тик-тик-тик тикелдәп кенә эшләп торачак. Җегетләр алтын куллы. Һәм инде җегетләр, кызлар игътибар иткәнсездер, ахыргы сорауга килеп җиттек. Сезнең белән бу сорауны яңгыратам. Сулданыңга 18-нче сан 5 хәреф. Китап, газета, журнал басып таратучыны кем дип әйтәләр Резидә?
Тел очында нәшрият дигән сүз җыйрый. Ие, Нәшр булырга мөмкин. булырга мөмкин түгел, бу нәкътә шулай нәшер һәм бер балл сезгә. Татар халкы бит инде ул кая барса да китап баскан, газета чыгарган. Ие. Безнең компаниядан шулай ук махсус газетабыз да чыгарыла. Ой, эшләмәгән эшегез юк икән. Техник булдыралар, ремонтлыйлар, нәшрият белән шөгыльләнәләр, табигатьне саклыйлар, матур иттереп ял итәләр. Бер дигән коллектив. Матур иттереп эшләсеннәр, матур иттереп яшәсеннәр. Мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, бүгенгә нәтиҗә менә булайрак булды бит әле. Ике уенчыбыз да тигез 9 балл иясе Роберт Сәләхетдинов һәм Резида Баһаутдиновалар. Һәм инде бүгенге башваткыч уенының җиңүчесе 11 балл иясе Илнур Гарипов. Рафил, ул юкка гына түгел, миңа әтием инде бу тапшыруга барыр алдыннан әйтеп куйды, әгәр дә җиңмәсәң, телевизордан бәреп әйбер бәрәм диде, шуңа күрә шалтыратып сүгәм диде. Шулай итеп, Ой, шәп әти булды сәлам. бит әле бу. Шәп булды. Син җиңдең, телевизорны саклап калдык. Иң мөһиме. Хәйер. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек сезнең белән. Ул да булса, бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезне бүләк киштәсе янына дәшеп аласым килә. Роберт, рәхим итегез. Аллага тапшырып. Әйдә. Шарабыз менеп китте һәм ул килеп төшәчәк безнең 6-нчы санга. Һәм әлбәттә сез бит инде юлда күп йөрибез дип сөйләштегез, име? Менә юлда әз генә булса да туктап, кәхвә булса да эчеп алырга кирәк. Менә үзегез ясап эчкән кәхвәдән дә тәмлесе булмый инде аның. Менә шушы кәхвә тегермәнен тапшырам. Кабул итеп ал. Башваткыч һәм Яңа гасыр телерадио компаниясыннан матур гына бүләк. Шушы бүләк өчен бик зур рәхмәт һәм безне монда җибәргән җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ренат Айратович, Харис Азадышка бергә эшләгән коллективка әйтәсем килә, туганнарыма, дусларыма, әти-әнигә сәлам әйтәсем килә һәм хәләл җифтемә, балаларыма бик зур рәхмәт җавсын. Резидо, киләле монда. Әйдә, сиңа да бик матур гына бүләкне сөйләп карыйк әле. Менә шушы кызыл шар сезгә дигән бүләкне эзләп табар. Әйдә! Опа! Шарабыз менеп китте. Һәм ул килеп төшә. Шулай ук 6-нчы санга. Резидә, менә шуннан да 8 балл белән булдыгыз Роберт белән. Робертка кәхвә тегермәне эләккән икән, 6-нчы номерлы санга төшкән икән. Димәк, сезгә дә шушындый ук бүләк дигән сүз. Кабул итеп алыгыз. Бүләк сезнеке. Сәламнарымны әти-әниемә, туганнарыма, бәлки карашы дусларыма җиткерәсем килә. Әлбәттә, гаиләмә, 2 кызыма. Бик зур рәхмәт. Мин инде уйладым да шушындыйрак фикергә килдем. Хәзер син шар аттырып елмаюга төшсәң, телевизор җимереләчәк бит. Шуңа күрә сиңа шарлар аттырып тормыйк без. Башваткыч тапшыруы җиңүче буларак сиңа тапшыра менә шушындый самовар. Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясыннан башваткыч уены җиңүчесенә самовар тапшырабыз. Опа! Илнур, әлбәттә инде җиңүче буларак бу бүләкне синең кулларга тапшырдык. Ләкин башваткыч уенының бит кагыйдәсе бар. Җиңүчегә без тәкъдим итәбез супер уен. Юк инде, Рафил, бик зур рәхмәт. Тәкъдимең өчен мин инде отчы самавырымны алып кайтып, өйгә кайтып китәм. Да, безнең Аллага шөкер эшебездә машиналар бик күп, яңадан яңартылып тора. Шуңа күрә минем эшләргә дә, йөрергә дә машинам бар, Аллага шөкер. Йөрергә машина бар, чәй ишәргә самовар юк иде әле дисең, шулай димә. Шуңа күрә бу самоварны синең кулларга тапшырабыз, уенның җиңүчесе Илнур Гарипов. Өйләнешкәнебезгә 1 ел булды. Менә шушы самоварга интегеп йөрик. Бик әйбәт булды. Шул форсаттан файдаланып, сәламнарымны җиткерәсем килә әти-әниемә, мин үстергән өчен. Бик зур рәхмәт сезгә, хатыныма һәм дә инде туганнарга, бергә эшләгән хезмәттәшләремә сәлам әйтәсем килә, һәм дә инде бик зур сәламемне минем директорыма
Шагараев Альберт Рахимзяновичка җиткерәсем килә. Бик зур рәхмәт мине шулай җибәргәнегез өчен. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, башваткыч уены бүгенгә тамам. Тапшыруыбызда авыл хуҗалыгын заманча техника белән тәэмин итүче Проминтел агро компаниясе хезмәткәрләре кунакта булды. Авыл хуҗалыгы гөрләп алга китсен. Яңа, куәтле егәрле машина тракторларыбыз басу кырларда гөрләп эшләп торсын. Эшегездә һәм тормышыгызда зурдан-зур уңышлар теләп, киләсе башваткыч тапшыруында күрешербез дип, сезнең белән саубуллашабыз.